Әссәламегаләйкүм, Хәниф апа. Вәгаләйкүм әссәлам. Э, Хәниф апа, сезне дөн, теге дөньяда булып кайткан дип әйтәләр һәм сезнең турында да китап язганнар. Бу хәл кайчан булды һәм ни сәбәптән булды? Минем тыңлаучыларыма шул хакта сөйләсәгез иде. Кайчан икәнен точно әйтергә ярамый. Рөхсәт юк. Күп еллар инде үтте ул вакытка. Сез авырдыгызмы? Авырта идем. Астма белән авырта идем мин, бронхиальный астма белән. Күп еллар авырттым. Больниста яттым. Шул вакытта йокымсырап китеп, мин йокыга кителгән, өч сутка йокланган, мин белмим, ничек йокыга киткәнемне, кая йөргәнемне, ничек кая киткәнемне беренче мин белмим. Анда каберстаннан бер зур бер урынга керткәннәрен шул вакытын беләм. Сезнең җаныгыз очып китте, шулаймы? Әллә сез үзегезне... Үзем йөргән шикелле йөрдем мин. Ага. Бөтен гәүдәм белән йөрдем шикелле. Менә минем э, үлмәгән бит мин. Ә мин гәүдәм белән йөргән кебек э, тоям үземне анда. Сез кемнәрне күрдегез, нинди сөйләшүләр булды? Анда беренче каберстаннан кертү белән ун фирештә э, сорау ала. Утырганнар алар шикелле, инде утырган шикелле Синең динең ни ди? Ислам дине дидем. Минем шигем бар ди. Шул вакытта әйтәсең, или иман укыйсың, или лә иләһә иллаллаһ Мухәммәд рәсүл Аллаһ дип әйтергә кирәк. Һәм сез Мин лә иләһә иллаллаһ Мухәммәд рәсуллаһ дип әйттем. Тагын нинди сораулар булды сезгә? Бөтен ун сорауга да җавап бирдем мин. Ә сез анда үзегез генә идегезме, әллә Без дүртәү. Мәрткә киткән алар да, шулай бит? Алар да мәрткә киткән кешеләр, дүртәү идек. Мин беренче йөрдем. Э, ул вакытта беренче йөргән чакта әзрәк каушыйсың. Икенче сорау, икенең дә ике фирештә. Аның исемнәре бар, исемнәрен әйтә алмадым. Ы-ы ителеп тордым да. Ун яхшылыкны язучы, Начарлыкны язучы фирештәләр дип әйттем. Өченче гәп ураза. Өченче фирештәгә җавап бирәсең ураза, 30 көн ураза турында. Ну, инде уразаны ул вакытта мин күп тотаем, Аллага шөкер. Дүртәр айда тотаем мин, бишәр айда тотайдым, тоташлый. Шуның белән Аллага шөкер анысы. Бишенче Биш вакыт намаз, алтынчы ата-ана хакы. Ата-ана хакын менә яшьләргә гыйбрәт булсын, ата-ананы карау гына түгел, ата-ананы авыр сүз белән дә кыерсытырга ярамый. Анда бик каты шуның өчен Әти-әнине тәрбиялиләр, анарга каршы сүз әйтәләр. Пример, менә мин бер кешегә кердем дә, аның әнисе белән, әтисе, кызы белән сөйләшә идем. Ул вакытта әнисе чыкты да, ниндидер сүзгә катнашты да, син тыгылма, әни, дип, әни, кызы минем алда әнисен рәнҗетте. Менә шуның өчен җомахка керергә сорау әле анда. Әнисе риза бәхил буламы, юкмы? Хәниф апа, бу әңгәмәне, менә бу әнисе белән кыз арасын сез теге дөньяда күрдегезме? Әйе. Алар татарлар идеме? Мөселман, мөселман. Хәниф апа, менә сез мәрткә китеп өч көн яттыгыз, сезне күмдермәде әтиегезме, ничек булды? Әтием күмдермәде, әтиемнең Чөнки аның әнисе дә шулай мәрткә киткән. әтиемнең әнисе, сеңелесе дә Мәккә китеп, кабер казыган булганнар. Ул юучы әби килеп җиткәч, уянып китә әтиемнең сеңлесе. Шуның белән әтием мине дә бик баштан борныма куеп карады, көзгесе әлдә тора, әтинең шул көзгесе саклыйм. И аннан култык астына тыга. Култык астына күбрәк, кул тыккач күбрәк була тирләве. Әти юк, бу бала исән Мәккәгә киткән. Менә шушы Мәккә киткән вакытта сез инде теге дөньяга җаныгыз сәяхәт итте, шулай бит? Һәм шунда сез, сез фәрештәләр сезгә сораулар бирде, шулай бит, Хәниф апа? Әйе, анда мондый тел белән сөйләшмисең, авызлар бәйләнелә, ябыла, ачылмый. Менә төштә бит бер нәрсәне эшләсәң эшләп булмый, шуның шикелле авызлар ачылмый да, ябылмый да. Бер нидә анда уй белән генә сөйләшәсең, синең уеңны алар белә, аларның әйтәсен син беләсең. Хәниф апа, фәрештәләр матурмы, ниндиерәк алар? Кечкенә генә менә ничек умарта корты кебек, аннан кечерәк әз генә. Сезнең күз алдыгызга шулай тоелды, шулай бит? Әйе, әйе, әйе. Хәниф апа, ә менә сезгә тамукны күрсәттеләрме? Күрсәттеләр. Нинди ул, ничек ул катырда? Тамук җиде этажлы менә шулай тора. Җиде этаждан сигезенче этажы мәңгелек. Анда аста сихерчыга барып, сихерчыга акча түләгән кешеләр җәзалана. Кешене боздыручы кешеләр, сихерлаучы кешеләр бар җәзалана. Гайбәт сөйләүчеләр менә юкка зерәгә әйтәләр менә кайбер кешеләр. Менә шундый кешеләр. Куркыгыз гөнаһыдан, ярамый, бик сак булыгыз. Ә ничек соң тәүбә итәргә кирәкме? Нинди Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ дип әйтергә. Әстәгъфируллаһ газыйм илин вә әтүб иләйһи дисәң, син әйтәсең, бүтән мин гөнаһ эшләмим дип әйтәсең. Үзең борылып карадың да, Кара бу хатынның күлмәге матур, или бу кеше каян алды икән шундый матур әйберне дисең, ул гөнаһы кешене тикшергә кирәкми. Үзең турында гына уйларга кирәк. Үзеңнең ничек ул дөньяга барып, ничек җавап бирүең турында гына уйлап йөрергә кирәк. Хәниф апа, тагын нәрсәләр күрдегез теге дөньяда, сөйләгез әле безнең тыңлаучалрабызга. Мизан. Нәрсә соң ул мизан? Мизан менә безнең иткән изгелегебез, начарлыгыбыз, шулар үлчәнелә. Шул мизанда намазларыбыз бер хатынга менә вәгазь сөйләгәндә дөрес иттереп сөйләргә кирәк, дөресен сөйләргә кирәк. Нинең ул хатын намаз укый гына башлый да, намазын намаз белән җомгага кермибез дигән бер абыстаймы, мулламы, бу хатын тыңлаган, намаз укуын ташлаган. Мин әҗер эзләп җомгага керәсем килә дип әҗер ясап йөри, эшләп йөри. Моңардан бу вафат була, бу дөньяда бәхилләшмичә киткән була бер кеше белән. Кирәкмәгәнгә рәнҗетеп кешене. Менә шул хатынны күрсәттеләр безне өйгә монда кайтарып җибәрмичә, шуның ничек сорауларга җавап бирәсен. Шул хатынның сорауларга җавап бирде, әмма ләкин бик авырлык белән кайсы җирен бирәлмәде, кайсы җирен болай инде ничек әйтим инде әзрәк калды инде, калды. Без озак тыңлап тордык аны. Сез күбәү идегезмени анда? Дүртәү. Сез дүртәү генә йөрдегез, шулай бит? Әйе, дүртәү генә, дүртәү. Без дүртәү йөрдек. Берсе генә ир-ат иде, калганнары хатын-кыз. Аларны мин күргәнем юк, белмим. Алар төрлесе төрле төстәге кеше. Сары кеше дә бар, кап-кара кеше дә бар иде. Безнең шикелле калганы. Мин аларны белмим, нинди кешеләрдер алар, каян килгән, нинди кеше, шул каберстанда гына очраштык без алар белән. Тагын нинди гыйбрәтләр күрдегез теге дөньяда? Җомака кер, сираттан күпер, сират күпереннән чыгарга, мизаннан соң сират күперенә барасың. Өч адым мизаннан үткәч, изгелегең басса, Әгәр изгелегең булмаса, намаз укымаган булсаң, сине уздырмыйлар мизанга. Ни йөзең белән килдең син Ходай Тәгалә, Аллаһы Тәгалә каршына, диләр. Намазны уку бик каты кирәк, анда бик көчле сорыйлар намазны. Намазны чын ихлас белән укып, изгелекне Эшләргә кирәк, тәүбәне күбәйтергә кирәк. Хәниф апа, ә менә алкоголь кулланучылар, аракы эчүчеләрне ничек алар газаплыйлар? Хатын-кызны рәнҗеткән иргә бик нык авыр, ире өстеннән Йөргән. Йөргән, или Зина кылган. Әйе, или булса харам ашаган. Менә бер баланы күрсәттеләр, япь-яшь бала, кеп-кечкенә бала. Шуны җәзалыйлар, сабый балалар бит җәзалы җәза бирелми 7 яшькә кадәр. Ә бу баланы ник болай җәзалыйлар дигәч, әнисе Авырга калган вакытта, балам исән тусын дип, кайнанасына да, кайнатасына да әйтмичә, әнисендән акчасын ала да, үзенең яшереп куйган акчасын, бара да, ашый да, ире дә белми, баланы менә шуның өчен бала үлеп китә дә, баланы Шуның өчен җәзалыйлар. Әнисенең белеп кылган, белми кылган, яшерен кылган, әшкәрә кылган гөнаһларымны гафу ит дип әйтәбез бит менә дога кылганда. Менә без гөнаһларын белми кылган гөнаһы, менә бу баланың белми кылган гөнаһы өчен аны җәзалыйлар әнә теге дөньяда. Бик авыр, бик авыр ул баланың Ниткәнен уңайсызланган, бөкрәеп киләләр бит анда. Анда бит гөрләп янмый, эреп яна, май да кайный Сез бит анда. тамукның үзен күрдегезме? Тамуктан чыккан суда, сүлдә бер хатынны Күрсәттеләр безгә, тамукка җибәрмәделәр, тамуктан чыккан сүл бер транши шикелле әйбер, шуның янына ап барып күрсәттеләр безне. Шул траншиның өстендә сират күпере. Әгәр чыга алмасаң, шунда төштең, киттең. Күпме соң тамукта халык? Әле пока бер генә кеше пример, анда тамук та ачык түгел, җомак та ачык түгел. Ахыр заманны көтеп тора халык. Анда әле тамукка менә кемнең нинди әҗере барын эзләп йөриләр алар анда. Көтеп. Әйтегез әле, менә без хәзер әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның бу дөньяда яшәгәндә кылган гөнаһларын кичерүен сорап Аллаһы Тәгалә каршында дога кыла алабызмы? Һәм Алабыз. шушы догалар кабул булып, әби-бабайларыбызның, әти-әниләрнең гөнаһлары гөнаһлар кичереләме? Кичерелергә мөмкин. Ни өчен дисәң, менә болай минем әтием газиз, әним газиз әтием дип әйтеп дога кылырга түгел. Фәлән угылы фәлән әтием. Менә пример минем әтием Фәсахетдин улы Миңневәли әтиемнең рухына дип дога кылырга кирәк. Якуб кызы Хадичә әниемнең рухына дип дога кылырга кирәк. Менә шулай дога кылсаң, Гафу итәргә мөмкин. Әмма болай менә моннан догалар бара бу дөньядан. Укыган дөньялар, мәҗлесләрдә, ниләрдә укыган ул доганың илаһи сәваби, бәлиги сәваби белән җибәргәннәр. Анда беркемнең дә әтисенең исеме дә юк, үзенең исеме дә юк. Очып йөри-йөри дә Бер урынга килеп төшә, бер табак бар анда, сайрак кына табак. Шул табакка төште дә, Әллә кайчан үлгән бабайларның әҗерләре эзләп йөрүче бабайлар, әбиләр килеп алдылар да киттеләр. Теге килгән яңы килгән догалар, әҗер-сәваплар алар менә иясенә барып җиттеме, юкмы? Анда дога кылган чакта әйтергә кирәк, фәлән углы фәлән, фәлән кызы фәлән дип дога кылырга кирәк. Адресын адрессыз хат шикелле җибәрергә ярамый. Ә нигә менә без бит белмибез кайвакытта Габдулла улы Габдрәүф дип барса әйтсәң ярыймы? Алай ярый. Тагын нәрсәләр күрдегез теге дөньяда? Анда бик күп, бик күп, анда сөйләп бетерерлек түгел. Ә менә шәрәрәк йөргән хатын-кызлар ничек азаплана? Ай! Әллә нинди кызу әйбер. Агач да түгел, ни дә түгел, белмим, ниндидер бер түгәрәк әйбер. Шуның белән басалар. Нәрсәгә басалар? Кай җирләргә? Гәүдәгә. Кычкыралармы тегеләр? Кычкырга, алар бит кычкыра алмый, аларның тан үлгән, вафат алар. Ә менә җаннары гына сизеп Әйе, ята. алар менә уңайсызлана алар, бөрешә алар, җыерыла алар. Ә менә ялганчылар, кеше Алар, акчасын алып у-у-у! бирмәүчеләрне ничек газаплыйлар? Аларны бик каты, аларның кеше хакын ашаучы, Балалар хакын ашаучы менә детсадлардагы кеше хакын урлап ашаучы кешеләрнең авызларыннан селәгәйләре агып йөри, бөкрәеп йөриләр. Әгәр менә монда кайта әти-әниләре, кайбер кешеләр менә хәзер шундый дога килеп китте бит, бәлиге савабый диләр дә бетте. Аллаһы Тәгаләгә мәгълүм диләр. Мәгълүм, андагы бөтен кеше бит Ходай Тәгаләнең бәндәсе. Алар көтәләр, кәкрәеп, бөкрәеп менә кайсылары монда кайталар да атнакич. Аларны искә алмыйлар, уң як, сул як тирә күршеләрем дип әйтеп дога кылырга кирәк. Фәлән улы фәлән, фәлән кызы фәлән дип әйтеп кылырга кирәк. Хетәби белмәсәләр, әтисенең исемен Үзенең исемен әйтеп булса да дога кылырга кирәк. Менә шулай бу кылмаган ниләр, әҗерләр очып йөри. Димәк, ахирәттә кешене гөнаһлардан бары тик бу җир йөзендә яшәүче туганнары, балаларының догалары гына коткара, шулаймы? Коткара. Әгәр укымыйча теге вакытта укымыйча яшьли киткән кешеләр Бик күп анда кеше үтерүчеләр, Аллакаем, исерек күгә берсен-берсе суючылар. Сез күрдегезме аларны? Бик күп анда. Менә тагын нәрсәләр Гафу күрдегез? итергә, гафу, гафу, гафу итешергә. Түлке бәхилләшү кирәк. Менә бер кеше белән бер кеше, әгәр дә ген менә пример, мин синең белән менә Кызым, илаһи, мәңге, мәңге риза бәхил бул минем, мин сиңа мәңге бәхил дип әйтеп аерылышсак, иншалла. Әгәр менә ярый, пока, пока диләр дә китәләр дә баралар. Димәк, кеше белән кеше очрашып, нәрсә дә булса хәл иткәч, сөйләшкәч, әңгәмә коргач, мин синнән бәхил дип саубуллашырга. Мәңге риза дияргә кирәк. Болай мең риза диләр. Мәңге риза бәхил бул дияргә кирәк. Риза бәхиллек бөтен кешегә кирәк. Ахирәттә кояш бармы? Анда яктылык та юк, үзе бернинди ут юк, лампочка юк, бернәрсә юк, яп-якты менә андый яктылык юк ул монда. Ә нигә сезне яңадан кайтардылар Мин бит якты вафат дөньяга? түгел. Ә шулай да, ни, белдегезме, сезне күммәячәкләр, ә кайтачаксызмы? Юк, ансын белмәдем. Менә сез мәрткә киткәннән соң, яңадан аңга килдегез, ә теге сезнең иптәшләрегез? Авыр булды миңа бик бу дөньяда, бик авыр булды. Ул кайткан мәлне бөтенләй, бөтенләй авыр иде. Менә әле хәзер теге әзрәк онтыла. Ә ул вакытта бөтенләй бер кешегә бернинди сүз әйттертәсе киләми. Менә шул кадәр авыр иде, авыр. Бу дөньяда дөреслек әз. Менә шуның белән авыр. Менә сезнең турыда язылган китапта бик тәгаенләп язылган, менә сез дүртәү очрашкансыз, дүрт кеше җир шарының дүрт ягыннан мәрткә киткән дүрт кеше, шуларның өчесе калган ахирәттә, сез генә исән-сау килеш яңадан әйләнеп кайткансыз, шулаймы? Ул кешеләрне кайттылар, алар да кайттаннары. Ә, кайттылар. Димәк, Мәккә киткәч, яңадан Кайтырга аңына килгәннәр. Әй, кайттылар, алар да кайтты. Ә җомахны күрә алмадыгызмы? Кердек. Бер-ике метр гына керттеләр безгә. Җомах 8 ятажлы, ятаж дип әйтеп булмый, 8 җомах. Ул болайга таба менә шулай тора. Иң озынына керттеләр безне. Иң озыннан менә шуннан бер-ике метр керттеләр дә, уң кулда мәетләр булачак. Анда безгә безне алар күрә, без аларны күрмибез. Пәрдә аркылы. Пәрдә, бик пәрәвез инде, пәрәвез. Җәннәткә керү җиңелме? Анда ишек үзеннән-үзе ачылма. Әгәр дә кем инде Аллаһның рәхмәтенә ирешә, шулаймы? Әйе, анда иң авыры сират күпере чыгу. Сират күперен чыккан чакта миңа Лә иләһә илляллаһ Мөхәммәд Рәсуллаһ булышты. Димәк, шушы сүзләрне еш кабатларга. Бик еш. Мин Сукыр әби белән Сукыр бабайны карадым 8 ел. Шул вакытта Сукыр әбигә әйттем инде мин, Эй, әбим, әйтәм, ул Коръән хафиз улы иде ул әби. Әлбәттә, гөнаһыбыз күп инде, без тамук кисәве инде, инде. Кызым, ди, алай дип әйтмә, ди, лә иләһә илляллаһ Мөхәммәд Рәсулла дип әйтеп йөре, ди. Автобусга утырасыңмы, трамвайга утырасыңмы, җәяү барасыңмы, гел шуны эчеңнән әйтеп бар, ди. Менә мин ул әби әйткәнне бирле еш әйтә идем инде, дөресен әйтергә кирәк. Шул мин чыктым, уң аягым белән бастым сират күперенә. Ул аягым киселә, бармак арасы булмый, чыгып булмый, фирештә әйтә каршыдан, теге яктан. Чыкты инде, мәтәм мин чыга алмыйм дип җилкәләрен күтәрәм, чыгып булмый. Шунда каяндыр килеп яфрак кунды шул. Лезвие инде ул, сират күпере, лезвие. Ирләрнең кырына торган лезвиеләре. Бритва киңәл ул, тегени, бу менә хәзерге заман лезвиесе. Бик нәзек, бик үткен нәрсә. Шунарга нитеп, сул аягым белән бастым да яфрак өстенә. Тагын яфрак, тагын яфрак, менә шулай теге якка чыгып җиткәнен дә белми калдым, сират күперен менә. Борылып чыккач, уң ягыма борылып карасам, Лә иләһә илляллаһ Мөхәммәд Расулла дигән язу икән ул. Ул алтын төсендә ялт-йолт итеп тора торган, мин яшел яфракка басып чыктым дип белдем бит. Ә ул шундый ни икән, дога икән. Лә иләһә илляллаһ Мөхәммәд Расулла. Менә шуны еш әйтергә кирәк. Хәлимә апа, ә менә сез шушы хәлдән соң инде җир йөзенә кайткач, сез үз-үзегезгә бикләнгәнсез, кешеләрдән курка башлагансыз, шулаймы? Бар. Күп. Ул ул гадәтем бар. Ни өчен сез кешеләрдән куркасыз? Чөнки һәрбер кеше килгәч, нинди булса да гайбәт сөйли. Шуның өчен. Мин аның сүзен җөпләп торам була бит инде. Әйе дим, а-а дим була бит инде. Миңа бу гөнаһы була. Шуның өчен мин күбесенчә Әллә авыртам дим, или нәрсә дим, кешеләр белән бик үк аралашырга тырышмыйм. Үлемнән куркасызмы икенче тапкыр? Юк. Үлемнән куркмыйм. Анысы бер хак. Озак авырап ятырга язмасын, кеше кулларына калдырмасын Аллаһы Тәгалә. Шуның өчен кеше кулларына калдырмасын өчен Аллаһы Тәгаләдән һәр көнне сыгынып сорарга кирәк. Аллаһы Тәгаләдән сыгынып сорамасаң бернәрсә булмый, менә бернәрсә булмый, түлке Аллаһы Тәгаләгә ышанырга кирәк. Бөтен ышаныч бер Аллаһы Тәгаләгә. Шуннан да ни юк. Беркем берни эшли алмый.